Ромашкалар сөйләшәчәк ул, мәхәббәтне сүзсез аңлата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Ромашкалар өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет өләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажга кадәр көрәшә. Ромашкалар өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет өләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажга кадәр көрәшә. Ромашкалар минем чәчәгем ул, бүләк итте аны сөйгәнем. Беркемгә дә әйтми торган серне мин аларга гына сөйләдем. Беркемгә дә әйтми торган серне мин аларга гына сөйләдем. Ромашкалар өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет өләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажга кадәр көрәшә. Ромашкалар өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет өләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажга кадәр көрәшә. Ромашкалар урман чәчәге ул, якты бизәкләре болынның, күргән саен искә төшерәләр рәхәтле